Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роз Хабибуллина таба төп темалар турында. Авыл җирлегеннән укытучылар һөнәри осталыкларын Чаллының IT паркында күтәрә. Беренче күнегүләр старт алды. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. 17 елдан соң Абдулла Гариев исемендәге яшь тамашачы театры гастрольләр белән Чаллыга килә. Театр сөючеләрне нинди спектакльләр белән сөендерәчәкләр? Муса Җәлил исемендәге шәһәр үзәк китапханәсендә Чаллы язучылар белән очрашулар башланып китте. Аның беренчесе турында Римма Султанова. Укучылар урынында укытучылар үзләре. IT паркта авыл җирлекләреннән булган мөгаллимнәр өчен квалификация күтәрү курслары оештырылды. Инновацион һәм креатив технологияләр балаларны укытуда актив кулланылырга тиеш дигән фикердә курсларны оештыручылар. Тулырак Лейсан Ханова сюжеты. Курсларга килүчеләр арасында технология, математика һәм информатика укытучылары. Аларны квадрокоптерлар белән эшләргә өйрәтәләр, 3D модельләштерү, хай-тек технологияләргә өйрәтәләр. Заман мәктәбен алардан башка күз алдына китерү авыр. Мин хезмәт укытучысы буларак монда килдем. Менә точка роста буенча башта без укыдык. Интернет буенча. Хәзер инде менә монда акваториумга алып килделәр безне. Мин үзем беренче тапкыр күрәм монда технологияларны. Бик кызыклы, информация бик күп. Барысы да бик кызыклы. Бигрәк тә миңа ошады лазерный технология. Россия буенча точки роста үсеш нокталары дип исемләнгән үзәкләр оештырыла. Алар авыл җирлекләрендә һәм кече шәһәрләрдә мәгариф учрежденияләре бүлекчәсе буларак ачылачак. Бүгенгедәй махсус курслар узган укытучылар аларның хезмәткәрләре саналачак. Мәгариф министрлыгы аларның өйрәнгәннәре гамәлдә кулланылсын өчен кабинетларны җиһазлау, тиешле дәрәҗәдә төзекләндерү мәсьәләсендә хәл иткән. 1 сентябрьгә мәктәпләргә җиһазлар кайтып җитәргә тиеш дип әйтелгән иде инде. Ул безнең министерство аша эшләнә торган эш. Бу курсларның әле тәүгесе. Ул 4 көн дәвам итәчәк. Ә инде 19 августан курсларның чираттагысы старт алачак. Бу вакытка 80 кеше чакырыла. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Балаларга тәрбия бирү буенча якынча программалар 2019 елның сентябреннән сынау режимында эшли башлаячак. Бу хакта бүген Казан Экспо үзәгендә узган август киңәшмәсендә Россиянең мәгариф министры урынбасары Ирина Потехина әйтте. Укытучыларның традицион киңәшмәсе тәрбия белем бирү сыйфатын күтәрү факторы темасына багышланды. Министр урынбасары билгеләп үткәнчә, программалар өчен пилот мәктәпләр билгеләнә. Теләге булган һәр мәктәп бу процесста катнаша ала. Башка мәктәпләрдә алар 2020-2021 уку елында гамәлгә кертеләчәк. Мәгариф белгечләре белем бирү һәм тәрбия янәшә барырга тиешлеген ассызыклый. Әгәр сезне берәр проблема борчса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ишек аллары шәһәрдәшләр күзлегеннән Чаллыда безнең ишек алды программасы кысаларында очрашулар дәвам итә. Программа 5 ел дәвамында республиканың барлык шәһәр һәм район үзәкләрендә күп фатирлы йортларның ишек алларын төзекләндерү бурычын куя. Очрашуларның чираттагысы 43-нче комплекста узды. Лилия Гатина дәвам итә. Вот видите границы? Это территория ваших дворов, ваших домов. Мы сейчас с вами будем разговаривать вот за эту территорию. Безнең ишек алды программасы кысаларында актив эш июль аеннан башланды. Депутатлар Чаллы халкы белән очрашып, аларның теләк тәкъдимнәрен тыңлыйлар. Мин инде яшим 83 елдан. 83 елдан. Ну, меня все устраивает, конечно. Бөтен әйбердә устраивает. Только детский площадка надо. Балаларга инде. 43-нче комплекс кичкенә генә түгел, бирдә 14 йорт исәпләнә. Хәлтәсе проблемалар шактый иҗтимагый үздәре рәисе Надия Гришаева. Яңа программа ишек алларын төзекләндерүгә ярдәм итәр дигән фикердә ул. Кеше күп бит инде. Каждый үзенекен тери. Кемдер балаларның уеннары күп булсын, кемдер машинага урын күбрәк булсын дип сорыйлар инде. Мин аларның сорауларын бөтенесен язып бирдем депутатка. Нәрсә булыр икән дип. Ну, минем язганнан хотя бы яртысы килеп чыкса да бик әйбәт булыр иде. Һәркемнең фикере исәпкә алыначак дип вәгъдә иттеләр очрашуда. Депутатлар белән безнең ишек алды программасы кысаларында очрашулар 6 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Күчмә кабул итү пункты үз эшен дәвам итә. Теләге булган һәркем махсус микроавтобус янына килеп, депутатлар исеменә үзенең соравын калдыра ала. Бер көн эчендә шәһәрдәшләрдә мөмкин кадәр күбрәк теләк тәкъдимнәр кабул итү максатыннан пункт берничә урында туктала. Ул инде 9нчы көн эшли, шушы вакыт аралыгында белгечләргә барлыгы 120дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Алар депутатларга 230га якын сорау калдырган. ЖКХ буенча вопрослар, пенсия вопрослары буенча бик күп обращениялар алдык. Бар детсадларда ясельный группаларны ачу турында күбрәк вопрослар бар. 16 августта пункт Комсомол районында Сидоровка бистәсендә эшләячәк. Шулай ук шәһәрдәшләрне башка партия вәкилләре дә кабул итә. Мисалга, КПРФ бүлеге 30-24 адресы буенча эшли. ЛДПР бүлеге 46-10 В йортында урнашкан. 17 елдан соң Габдулла Кариев исемендәге театр шоулыга гастрольләр белән килә. Бу хакта журналистларга учреждение директоры Гүзәл Сәгыйтова һәм Татарстанның от казанган артисты Илнар Низамиев хәбәр итте. Башка артистлары шоулы Татар драма театр бинасында чыгыш ясаячак. Гастроль туры 3 көн дәвам итәчәк. Элемтәләр даими булыр дип ышандырды кунаклар. Гастрольләрне 2 елга бер тапкыр оештыру ниятләнә. Шоулыда булу кирәк һәм инде ул даими булу. Менә быел гына түгел, 2 елда тагын һәр вакыт ниндидер элемтә булырга тиеш. Чөнки без мәсәлән Шаллы театр килгәндә дә бик шатланып, аларны каршы алабыз. Һәр вакыт тамашачы буларак килә идек, ләкин менә бу элемтә ул бәйләнешләр һәр вакыт 2 яклы булырга тиеш. Үлмәс бөек шәхес Туфан Миңнуллинның Алты кызга бер кияү, супер кияү дип атала. Спектакле һәм дә Лейла Мәҗнүн, аны инде барыбыз да беләбез. Һәм инде иң соңгы, иң күркәм премьера ул безнең тапшырылмаган хатлар Әдүкутыйның. Аны инде безнең тамашачы Казанда бәяләп өлгерде. Үзәк китапханәдә Чаллы язучылары белән очрашу узды. Быел Татарстан язучылар оешмасына 85 ел тула. Шул уңайдан республикада безнең шәһәрдә дә күп төрле очрашулар, әдәби кичәләр бара. Хәзер Чаллы язучылар оешмасы 40-ка якын каләм иясен берләштерә. Аңа Тукай, Актаныш, Түбән Кама районнары да карый. Теманы Рима Султанова дәвам итә. Муса Җәлил исемендәге үзәк китапханә язучылар һәм укучыларның төп аралашу урыны. Бирегә Казан, Кама буе һәм башка төбәкләрнең каләм ияләре еш килә. Чаллы иҗат әһелләре, әдипләре һәм шагыйрьләр белән очрашуларда матур традиция. Оешмабыз гөрләп эшләп тора. Безнең бит инде бөтен татар дөньясына билгеле язучылар безнең Чаллыда Айдар Хәлим, Фәүзия Бәйрәмова, Факил Сафин, Рәшит Бәшәр кебекләр һәм яшь шагыйрьләр, язучылар бик күп. Быел гына да менә 3 шагыйрәбезне, язучыбызны берлеккә алдылар. Булар Марс Яһудин, Рәкыйт Әбделмәнов һәм әңгәмәдәшем Земфира Исламова. Күптән түгел аның Каракорт исемле 2нче китабы басылып чыкты. Китап сөючеләр яңа басманы үзәк китапханәдән алып укый алалар. Иленә тугры булмаган кешенең ичке дөньясын ачып салырга теләдем һәм аның каршылыклы тормышын ачып салдым инде. Кешеләр белән аның мәгълүматын күрсәттем. Илгә хыянат итү ул гомер буе кара тап булып бара, шуны күрсәттем. Чаллы китапханәләр шелтәренә ел сайын 100дән артык яңа исемдәге китап керә. Гомуми фондта барлыгы 753 меңнән артык китап бар. Укучылар саны тутырылып тора. Соңгы беренче елда халык яңадан китапка сусый башлады, ди китап йорты хезмәткәрләре. Исегезгә төшерәбез. Шәһәрдә барлыгы 19 китапханә эшли, барысында да татарча китаплар, газета, журналлар бар. Укыйсы килгән китап булмаган очракта аны башка урыннан да табып бирә алалар. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах «Пеплас» всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц.